Агымдагы елның 1 апреленнән башлап 30 апреленә кадәр безнең илдә бөтен Россия халык санын алу узачак. Әлеге мөһим чарага әзерлек мәсьәләләре буенча узган җомга көнне район мәдәният йортында район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин алып баруында киңәшмә узды. Чарага районның авыл советы авыл биләмәләре башлыклары, аларның эшләр белән идарә итүчеләре, мәктәп директорлары, балалар бакчалары мөдирләре, авыл мәдәният йортының мәдәни оештыручылары һәм китапханәчеләр чакырылган иде. Киңәшмә ЗАГС бүлеге начальнигы Айгөл Хабированың һәм район үзәк дәваханәсенең баш табибы Разида Гатауллинаның республика күрсәткечләре белән чагыштырып, райондагы узган елның демографик хәленә анализ ясау белән башланып китте. Әйтергә кирәк, соңгы елларда районда туу, халыкның санының кимүе, үлүчеләрнең саны артуы күзәтелә. В 2020 году численность прикрепленного населения к медицинской организации у нас составила 31 409 человек. Это на 0,4% ниже, чем в 2019 году. Минус 122 человека. Доля детского населения и населения старше трудоспособного возраста снизилась. Несколько увеличилась доля трудоспособного населения. Это в основном связано с введением изменений в пенсионный возраст. За последние 5 лет население района снизилось на 8%. За 2020 год в районе родилось 283 ребенка. По сравнению с 2019 годом меньше на 29 детей. В прошлом году это было 312. Рождаемость снизилась за год на 9%. За 2020 год в районе умерло 516 человек. По сравнению с 2019 годом это больше на 68 человек. В прошлом году это было 448. Общая смертность возросла на 13,4%. Естественная убыль населения составила 233 человека. Это почти в 2 раза больше по сравнению с 2019 годом. В прошлом году было 135 человек. Район мәгариф бүлеге начальнигы Гөлнара Кашапова бөтен Россия халык санын алу буенча район мәктәпләрендә һәм балалар бакчаларында оештырылачак тематик чаралар, конкурслар, район үзәк китапханәсе директоры Айгөл Якупова районда үтәчәк очрашулар, лекциялар, әдәби марафоннар турында чаралар планы белән таныштырды. Районның башкорт корылтайы рәисе урынбасары, район мәгариф идарәсенең мәгълүмати методик бүлеге җитәкчесе Зинфира Минхажева Башкортстан Республикасында халыклар телләре турындагы Башкортстан Республикасы законы нигезендә район торак пунктларының җәмәгать урыннарындагы вывескаларның, аншлагларның, күрсәткечләрнең дөрес язылуы турында районда үткән һәм үтәчәк хаталарны төзәтү буенча комиссияның эшчәнлеге белән таныштырды. Район советы секретаре Игорь Никифоров бөтен Россия халык санын алу буенча районда оештырылачак чаралар планына карата үз фикерләрен, тәкъдимнәрен җиткерде. Хакимият башлыгының икътисад һәм финанс мәсьәләләре буенча урынбасары Нәфис Хәбетдинов авыл биләмәләрендә барган урындагы инициативаларны яклау программасының протоколларының тутыру стадиясе бару турында информация җиткерде. Эшне яхшы итеп алып барганнар өчен биләмә хезмәткәрләренә рәхмәт сүзләрен белдерде һәм алда торган чаралар этабында да актив катнашырга чакырды. Бөтен Россия халык санын исәпкә алу илебез территориясендә яшәүчеләр турында комплекслы демографик, икътисади, социаль мәгълүматны җыю, туплау, бәяләү мөмкинлеге бирә. Әлеге мөһим чара нәтиҗәсендә алынган мәгълүматлар киләчәктә ил күләм проектларны һәм дәүләт социаль шул исәптән илнең демографик үсеш программаларын эшләүнең нигезенә салыначак. Моннан тыш, бөтен Россия халык санын алу 2021 мәгълүматлары халыкның тормыш шартларын яхшырту өчен нинди чаралар күрергә кирәклеген аңларга һәм демографик факторларны исәпкә алып, социаль һәм икътисади сәясәтнең төп юнәлешләренә төзәтмәләр кертергә мөмкинлек бирәчәк. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.